Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Шолы фатирында 3 мәйет табылды. Әлеге коточкыч вакыйга урынында хәбәрчебез булып кайтты. Шәһәрдә кәрәзле телефонга кушылган мобиль банк хезмәте аша акча урлау очраклары арта. Мошенниклардан соклану юллары бармы? Шәһәрдәшләрне медицина тармагына кагылышлы нинди сораулар бурчы? Бүген кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең кабул итүе Шоуда беренче тапкыр яңа форматта оештырылды. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Эшмәкәрләр беренче балалар шифаханәсенә җиһазлар җитештерергә тели. Әлеге хәйрия эше бизнес вәкилләренең үзләренә ничек ярдәм итәргә мөмкин, Гүзәл Шихапова ачыклады. Тендер игълан ителде. Шолы маршрутлары буйлап нинди җәмәгать транспорты йөрергә тиеш, шәһәрдәшләр фикерен тыңладык. Бүген 44-01 йортында фаҗига булды. 10-нчы подъездның 2-нче катында урнашкан фатирда 3 кешенең үлек гәүдәсе табылды. Беренчел фаразлар буенча бу үтерүче эше. Фаҗига булган урыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы. 44-01 йорты янында хәзер хукук сакчылары тикшерүчеләр эшли һәм урынны менә мондый кызыл тасма белән әйләндереп алганнар. Безне дә, журналистларны да аннан да эшкә үткәрмәделәр һәм бу хакта махсус приказ бар дип аңлатты безгә тикшерүчеләр. ЖК барганда квартплата түләргә скорый килде. И милиция машиналары килде. Бүтән берәй дә күрмәдем. Сәгать 12 иде, мен 12 белән бер арасында бардым янда. Ну, часов 12 скорая подъезжала. Вот это я только видела. Но больше ничего. Потом я ушла. А нет, в красной машине следователь, что ли, или кто-то уж. Вот, все. Фаҗига шушы 5 катлы йортның 10-нчы подъездында 2-нче каттагы фатирда булган. Урында экспертлар бригадасы, криминалистлар эшли. Алар йорт тирәләреннән җинаять эзләрен, дәлилләр эзли. Тик аңлатма биргә ашыкмыйлар. Автобус бу скорую. Не знаю. Нам начальник сказал. Социаль челтәрләрдә коточкыч вакыйга урыннан фотолар урнаштырылган. Шәһәрдәшләр гаиләне яхшы яктан тасвирлый. Без бу йортта яшибез, шок тикшерүче безгә дә керде, сораштырды. Гадәти гаилә һәр вакыт тыныч, матур яшиләр иде. Менә хәзер шундый фаҗига. Мин үтерелгән кешене беләм. Кичкенә генә булса да үз бизнесы да бар иде. Яхшы кеше иде. Сезгә ишек ошамаган икән, бу бит фатирда эчкечеләр яшәгән дигән сүз түгел. Кешене гаепләргә ашыкмагыз. Тикшерү комитетыннан алынган мәгълүматларга караганда, анага 66 яшь, улына 40 һәм аның ир туганына 50 яшь тирәсе булган. Тикшерүчеләр сүзләренә караганда, фатирның асты өскә килгән. Предположительно, убийство было совершено ночью. Үтерү төнлә үк булган дип фаразлана. Иртә белән күршеләр фатирдан газ исе килүен сизеп ала. Хуҗабикәнең 2нче улына шылтыраталар. Ул килеп фатир ишеген ача. Җинаятьче фатирдан 2нче каттагы балкон аша чыгып качкан. Хәзер хукук сакчылары төрле версияларны тикшерә. 105-нче статьяның 2нче маддәсе, ягъни 2 һәм аннан да күбрәк кешене үтерү факты буенча җинаять эше кузгатылды. Ләйсән Ханова, Андрей Рачев, Шолы ТВ яңалыклар. Шәһәрдәшләр телендә маньяк дип аталган җинаятьче кулга алынды. Ул 22 яшьлек ир егет булып чыкты. 3 хатын кызга һөҗүм иткән, акчаларын, телефоннарын тартып алган. Егет өйләнеп аерылышырга да өлгергән. Белгечләр әйтүенчә, җинаяткә аны нәкъ гаилә низагы этәргән. Ул уртача яшьтәге хатын кызларга һөҗүм итә башлый. 2 талау очрагы 48-нче, тагын берсе 51-нче комплекста теркәлде. Җинаятьче үз гаебен тулысынча таныды. В настоящее время он содержится в следственном изоляторе, арестован, обвинение ему предъявлено. Хәзер ул изоляторда психолог тикшерүе үтәргә тиеш. Иратка 20 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Шәһәрдә кәрәзле телефонга кушылган мобиль банк хезмәте аша акча урлау очраклары арта. Шул рәвешле караклар 36 яшьлек ир-атның картасыннан 50 мең сумны кулга төшерә. 66 яшьлек пенсионер да зыян күрә. Ярты ел эчендә шундый урлауларның 200-дән артык очрагы теркәлгән. Мобиль угырлардан ничек сакланырга? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Ярты ел эчендә электрон янчыктан акча урлауның 200 очрагы теркәлде. Караклар акчаларны мобиль банк аша үзләштерә. Махсус программа ярдәмендә алар исәп-хисап счетына юл ача һәм үзләренә кирәк булган сумманы ала. Узган тәүлектә 2 шундый очрак теркәлде. Бер очракта ир-атның счетыннан 50 мең сум акча салдыралар. Икенче очракта пенсионер хатын-кызның 14 мең сумын кулга төшерәләр. Женщина решила проверить. Хатын-кыз исәп-хисап счетында күпме акча барлыгын тикшерергә уйлый. 14 мең сум җитмәгәнен ачыклый. Банкоматтан алынган белешмә буенча 2 ай дәвамында аз-азлап акча югалганы раслана.
Ярты ел элек Сәйид исемле шәһәрдәшебез дә шундый ук хәлгә юлыга. Шуннан бирле мобиль банк хезмәтеннән файдаланмыйм ди ул. Бывает, деньги исчезают. Минем аз-азлап акчам югала торды. Хәзер акчаларны матрас астында саклыйм. Шит кешенең исәп-хисап счетына андроидларда мобиль банк кушымтасы булса гына кирип була, ә менә каракларны ачыклау кыен. Электрон мошенниклар тиз эш итә, алар урланган акчаларны бер исәп-хисап счетыннан икенчесенә күчерә. Аннары бөтенләй интернеттан югалалар, белгечләр акчаларны компьютерда урнаштырылган кушымталарда гына сакларга киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Шалатова, Яңалыклар. Өлкән яшьтәгеләр мошенниклар кармагына эләгүләрен дәвам итә. Соңгы шундый очрак бу көннәрдә була. Пенсионер әбигә таныш түгел кешеләр шылтыратып, улының бурычы булуын хәбәр итә. Хатын-кыз шундый банкоматка барып мошенникларга 3000 сум акча күчерә. Хәзерге вакытта тикшерү эше бара. Әлегә абонент номерының Казанда теркәлүе генә мәгълүм. Бүген шәһәрдәшләр медицинага кагылышлы сорауларын турыдан-туры сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләренә, идарә вәкилләренә һәм юристларга җиткерде. Кайбер проблемалар урында ук хәл ителде. Икенче берләрен җаваплы түрәләргә җиткерделәр. Мондый форматтагы очрашу Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил башлангычы белән оештырылды. Медицина тармагына кагылышлы сораулары булганнарга бушлай хокукый ярдәм. Шәһәрдәшләрне бүген белгечләр Чаллының икътисад, идарә һәм хокук институтында кабул итте. Сәламәтлек саклау тармагы шактый проблемалы өлкә санала. Тик ни сәбәпледер кабул итүгә килүчеләр аз иде. Михаил Пермяков белдерүне телевизордан күреп алган. Бүген биргә санаторийга юллама эзләп килгән. Инвалид шәһәрдәшне үзе теләгән учреждениегә дәваланырга җибәрмиләр. Ул чираты җиткәнне инде 2010 елдан бирле көтә. А вот до 2010 года они вызывали раз, там, через 2 года проходит и вызывают, тебе дают выбор из 3 санаториев. Говорят, вот есть такие путевки, вы стоите первый, берете. А вот в 2010 году как будто кто-то выкупил эту службу. Тик шәһәрдәш бүген дә өметле сүз ишетмәде. Санаторийлар билгеләү белән социаль яклау белгечләре шөгыльләнә. Сорауны аларга адресладылар. Исемен әйтергә һәм йөзен күрсәтергә теләмәгән шәһәрдәшебезнең дә проблемасы хәл ителмәде. Ханымның 4 баласы бар. Ул аларга прививкалар ясатудан баш тарта. Аның фикеренчә, вакциналарның организмга тәэсире төрлечә. Тик прививка яки манту пробасы ясатмаган өчен хәзер шәһәрдәшнең баласын бакчага алмыйлар. Честно скажу, ответ я предполагал такой. Дөресен әйтим, шундый җавап көткән идем. Проблеманы хәл итү янә безнең үзебезгә кала. Безгә бүген манту яки дисконтез ясатуны сайлау мөмкинлегегез бар диделәр. Без анысын да теләмибез. Рентген аппараты иске һәм югары ешлыклы. Ул исә зыянлы, ә шифаханәдә түбән ешлыктагысы юк. Ел башыннан бирле кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратына медицина тармагына кагылышлы сораулар белән 90 кеше мөрәҗәгать иткән. Ә инде май аенда оештырылган кайнар элемтәгә 100дән артык кеше шалтыраткан. Сорауларның күбесе Чаллыга туры килә. Актуальность у граждан вызывает вопросы обеспечения лекарственными препаратами. Кешеләрне нигездә дарулар белән тәэмин ителеш, вакцинация, хезмәт күрсәтүнең сыйфатсыз булуы борчый. Бүгенге очрашу сорауларны урында ук хәл итү максатыннан оештырылды. Ә инде җентекле тикшерү кирәк булган мәсьәләләргә кабат җавап биреләчәк. Кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил тарафыннан гражданнарны кабул итү даими оештырыла. Бу хакта мәгълүмат массакүләм мәгълүмат чараларында берничә көн алдан бирелә. Лейсан Ханова, Дмитрий Рачев, Шалатова, Яңалыклар. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Эшмәкәрләр беренче балалар шифаханәсенә җиһазлар җитештерергә тели. Әлеге хәйрия эше бизнес вәкилләренең үзләренә ничек ярдәм итәргә мөмкин, Гүзәл Шихапова ачыклады. Тендер игълан ителде. Чаллы маршрутлары буйлап нинди җәмәгать транспорты йөрергә тиеш, шәһәрдәшләр фикерен тыңладык. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. В торговой сети Селдом дерзкая летняя распродажа мебели и товаров для дома. Только до 3 августа по дерзкие низкие цены.
Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Меховая распродажа. Только 5 дней в магазине «Арас». Шикарные меховые кожаные изделия по невероятно низким ценам. Набережные Челны, ТЦ Палитра, 3-й этаж. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Эшмәкәрләр беренче балалар шифаханәсенә бушлай җиһаз җитештерәчәк. Беренче шифаханә Кама балалар медицина үзәгенә карый. Биредәге җиһазлар безнең белән бер яшьтә дип шаярта табиблар. Белгечләрнең күбесе пенсияга киткән, ә мебель шул ук. Шифаханә 15 000 балага медицина ярдәме күрсәтә. Икътисади авыр чорда хәйрия белән шөгыльләнү эшмәкәрләрнең үзләренә нинди мөмкинлекләр ача, алар белән хәбәрчебез аралашты. Естественно, мы сами на месте не стоим, глядя на все это, нельзя оставить с такими стенами, с такими потолками и так далее, дверями. Шифахана үз хисабына җиңелчә ремонт уздыра, ә менә капиталь төзекләндерүгә тотыну проблемалы. Чөнки бу очракта бина урнашкан 48 йортында ремонтларга кирәк булачак, ә бу зур чыгымнар сорый. Быел шәһәр эшмәкәрләре шифаханәгә бушлай регистратура өчен җиһазлар җитештергән. Хәзер исә әкренләп кабинетлардагы җиһазларны алмаштырырга ярдәм итәргә җыеналар. Шәһәрдә җитештерелүче җиһазлар сыйфаты белән башкаларга караганда ким түгел ди эшмәкәрләр. Без менә бөтен ассоциация членнары белән Германиягә барып кайттык. Бик күп мебельләр карадык, производстволар карадык. Без единственный нәрсәдә можем әзрәк аларга җитешмәскә киеме буенча гына. Корпус шулай ук ясыйбыз, шул ук фурнитура, шул ук качество, сырье бөтенесе. И хәзер инде киемен дә ужаларны гына потихоньку приближаем. Киеме дип әйтәсел, шул ук фасадный часть продукции. Эшмәкәрләр хәйрияне ихластан балаларга һәм табибларга уңайлы булсын өчен башкарабыз ди. Әмма шул рәвешле бизнес вәкилләре үзләрен шәһәрдә танытырга да телиләр. Бүген мебель җитештерүчеләр дәүләт заказларын республиканың башка шәһәрләреннән ала. Ә Чаллыда генераль подрядчылар шәһәрдәшләр белән хезмәттәшлек итми. Зачем тогда заказывать, если мы можем это сделать здесь и здесь же установить? Чаллыда җиһаз җитештерүчеләр ассоциациясе бар. Алар дәүләт заказлары алыр өчен күп кенә идарәләргә дә мөрәҗәгать иткән. Икътисади авыр чорда эшмәкәрләр заказлар саны кимүен яшерми. Күбесе гади шәһәрдәшләр өчен мебель җитештерүдән кергән акчага яши. Хәзер исә шәһәр объектларын төзекләндерүгә бирелгән акчаларны читкә чыгармау бурычы куелды. Бу җитештерүчеләр өчен зур ярдәм булачак. Һәр оешма өчен 10 меңлек яки 1 миллионлык заказ булса да файда. Аеруча муниципаль дәүләт заказы яхшы. Чөнки акча түләячәкләрендә зур ышаныч була, эшчеләр дә тик тормаячак.
Әгәр шифаханәгә китерелгән җиһазлар барлык таләпләргә дә туры килә икән, табиблар башка учреждениеларга да шәһәр эшмәкәрләрен тәкъдим итәчәк. Если мы знаем у нас есть ваш телефон, у нас есть какая-то устная договоренность, что мы обращаемся к вам, мы не будем даже где-то интернеты листать и какие-то справки. Вот у нас есть уже опыт взаимодействия, и поэтому мы знаем, кому позвонить, кому обратиться, и это даже значит больше какого-то пункта в договоре. Медицина хезмәткәрләре беренче чиратта балалар күп йөри торган бүлмәләрне җиһаз белән тәэмин итү бурычын куйган. Инде бүген үк җиһаз җитештерүчеләр өстәл һәм урындыкларга куелган таләпләр белән таныша башлады. Бер бүлмә өчен җиһаз җитештерү уртача 10-15 меңгә төшәчәк. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бүгін Чаллыда җәмәгать транспорты маршрутларына хезмәт күрсәтү буенча тендер игълан ителде. Шәһәрдә барлыгы 19 маршрут. Аларның барысы да 4 лотка бүленгән. Сыдырышлыгы зур булган автобуслар гына йөрүчәк маршрутлар да бар. Шәһәр хакимияте 140-ка якын зур автобус булдырырга планлаштыра. Башка маршрутларга микроавтобуслар хезмәт күрсәтәчәк. Тендерда катнашуга заявкалар 30 көн дәвамында кабул ителә. 25 августта уларны махсус комиссия караячак. Бәйгедә отучылар белән 3 елга килешү төзелә. Идеал җәмәгать транспорты нинди булырга тиеш, үз теләкләрен шәһәрдәшләребез җиткерде. Вакытында автобуслар йөрсен, кетергә туры килмәсен иде. Килдең, остановка утырдың, киттең, иң әйбәт шул инде. Ну, большой автобус берсәдә, олы автобус берсәдә әйбәт инде йөрергә, кешегә. Основной юлы кешегә, балалар белән вот менәргә. Газельләр алар утырырга кыен инде. Анда дышать нечем, конечно, газельдә. Чтоб почаще и обслуживание очень грубое бывает. Люди обижаются. Особенно стариков обижают. Бүген җирле үзидарә вәкилләре белән очрашуда шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәхдиев 50 автобус әзер дип белдерде. Яңа автобуслар газ мотор ягылуында эшләячәк. Алар физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен уңайлы. Иң мөһиме дип белдерде шәһәр җитәкчесе, алар төгәл вакыт буенча йөриячәк. Автобусы будут оборудованы сразу с завода валидаторами. Автобуслар валидаторлар белән җиһазландырылачак. Видео күзәтү системасы да була. Барлык автобусларда ерактан күренеп торсын өчен бер төстә булачаклар. Очрашуда шулай парклар һәм скверларны төзекләндерү темасы да күтәрелде. Быел 9 яшел зона яңартылырга тиеш. Беренче чиратта белгечләр җәүлеләр сукмаклары һәм яктырткычлар кую белән шөгыльләнәчәк. Паркларда аттракционнар, уен майданчыклары, ял итү зоналарын булдыру киләсе елга курылган. Шул исәптән Җиңү паркындагы мемориаль зонада 2016 елда төзекләндереләчәк. Казанда 2 көннән су спорты төрләре буенча дөнья чемпионаты старт ала. 190 илдән 1000-нән артык спортчы килүе көтелә. Татарстандан 6 спортчы яклый, шуларның 2-се Чаллыдан, синхрон йөзү буенча Лилия Низамова һәм бассейнда йөзү дисциплинасында Ирина Приходько. Беренчесе дельфин, икенчесе олимпийский спорт комплексы тәрбияләнүчеләре. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Безнең яңалыкларны ТВ-Чилнору рәсми төркемендә карагыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә бары тик Чаллы ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика ил дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Ә мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Кичләрегез исән-имин үтсен.